Менә әле яңа гына минем шигырь китабым чыкты, басылып чыкты Татарстан китап нәшриятында. Шул хәтлек күңелемә ошады, бизәлеше дә, миңа калса эчтәлеге дә әйбәт булырга тиеш. Менә шундый калын китап, 550 битлек китап, анда төрле темаларга язылган шигырьләр. Кайберләре элегрәк язылган шигырьләр булса, күбесе яңа язылган шигырьләр, яңа шигырьләр. Монда мәхәббәт шигырьләре дә бик күп. Монда телебезгә, милләтебезгә, җиребезгә, туган якка багышланган шигырьләре дә бик күп. Аның өстенә әле җырлар, 80гә якын җыр кертелгән. Менә шушы китап белән мин бик шатланып кайтып китәм өемә. Хәзер мин сезгә бер шигыремне укып күрсәтәсем килә. Төннәреңдә йоклый алмый яткан чакта, мин булырмын микән синең уйларыңда? Бәлки әле уфтанырсың, сүзләремне әйтә алмый калдым диеп ул барында. Юксынырсың микән кичен иртәләрен, елмаеплар мин йөрмәгәч яннарыңда. Сагынулардан йөрәккәең сулыгырмы, минсез генә ялгыз яткан таңнарыңда. Сине сөеп, бары синең көйгә генә, сандугачың сайрамаса алларыңда. Шул чагында бөтен тынычлыгың алып, җил давыллар уйнар микән җаннарыңда.